MTV. Ял һәр кемнең яратып, көтеп алган мизгеле. Ялны һәр кеше үзенчә күз алдына китерә. Кемдер диванда ятып тәмле ризыклар ашап, матур кинолар карап ятуда күрә. Кемдер ялларын физик күнегүләр, уеннар белән бәйләргә ярата. Ә кемдер шушы 2-3 көн эчендә башка илләрне гизеп тә өлгерә. Бу ялларны йолдызларыбыз ничек һәм кая үткәрергә планлаштыра? Хәзер ачыклыйбыз. Эфирда яшьлек тавышы һәм мин Зөлфия Гыйльметдинова. Яшьлек тавышында бүген без чираттагы җырчыбыз белән саубуллашабыз. Ләкин бер дә кәефеңне төшерергә кирәкми. Бер җирдә ябылган ишек икенче җирдә ачыла. Аднабызның премьерасы белән дә танышырга вакыт килеп җитте. Игътибар экраннарга. Җәйге җилләр җан тынычлыгын килеп урлаган. Ә мин шатланам сөю турында кемсең уйлаган. Üzülсә күпер, курыкмас икер безнең мәхәббәт, мәхәббәт. Безнең хисләр диңгез, чиксез тирән диңгез. Хисләр бутала миңа шул кирәк, шул кирәк. Күңел сөюдән гөлгә күмелә, уяна йөрәк.
hisler dingiz, şeksiz tiren dingiz. Bizning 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 muhabbat, bizning muhabbat, bizning muhabbat. Bizning muhabbat, bizning muhabbat, bizning muhabbat. Bizning muhabbat. Эдуард Егоров тапшыруыбызны дәвам итә. Эдуардның яллар җитү белән әллә ни үзгәрми. Чөнки ул тормышын тулысы белән бер ял кебек кабул итәргә тырыша. Ни өчен дисезме? Беренчедән ул яраткан эшендә эшли, ә икенчедән аларның гаиләләрендә бердәмлек һәм мәхәббәт яши. Афәрин, бу атнада сиңа алдагы баскычны тапшырабыз. Кайларда булсам да үзем, хаялыйдай ашкынам. Йөгерепләр кайтам очып, балаларны сагынам. Котлаулы гомерләре, яшәү көче бирәсез, аларга син Ходаем. Гомерләр бир хәсрәтсез, котлаулы гомерләре, яшәү көче бирәсез, аларга син Ходаем. Гомерләр бир хәсрәтсез, гомерләр бир хәсрәтсез. Вакытлар ак бәхетләр, үрләр яллавыгызына, Sizge büyüklükler, jinip atlawağızına, sanduğaçlarda yaşıp, jırımna siz oturusuz, Күңелем дарьясыдай, yürekке kıy salırсыз, sanduğaçlarda yaşıp, jırımna siz oturusuz, Күңелем дарьясыдай, yürekке kıy salırсыз, yürekке kıy salarsız. Ümit nuru süngen şokta, birişmegiz biriniga, saf көңілі болып қалып, қалсы ғашық өмірге, жырларым сізге әр шақ. Ұлларым, балаларым, бірге атлағанда жыр, досыл сізге назларым, жырларым сізге әр шақ. Ұлларым, балаларым, бірге атлағанда жыр, досыл сізге назларым, жырларым сізге әр шақ. Ұлларым, балаларым, көңілім дарьясыда, yürekке kıy salarsız, жырларым
Йөрәккә көй саларсыз. Илнат күптәннән ял дигән сүзне күргәне юк. Мәсәлән, бу атнада ул яңа клип өстендә эшләргә планлаштыра. Сюжет, сценарий, киемнәр, төшерү площадкасы һәм тагын бик күп мәсьәләләрне уйлап бетерергә кирәк икән. Булышчылары булса да барыбер бөтен якларын үзе тикшерергә тырыша. Димәк, Илнатның яңа клибын түземсезлек белән көтеп калабыз. Җәннәт пошмагана тиңдер авылының табигате. Монда тудык һәм яшибез, Худайның бер рәхмәте. Әтәч тавышына уянган без, авылының яшьләре. Сөйләсәң, үрнәк булырлык, бар бит матур эшләре. Әтәч тавышына уянган без, авылының яшьләре. Сөйләсәң, үрнәк булырлык, бар бит матур эшләре. Кімсің? Артист. Артист? Айтамыш, артист шәһәрдән кайтардылар. Бу нәрсә? Минем костюм. Әйдә эшкә кайтарсалар, бу хәчтүрүш киемеңне сал да, эш киемнәреңне ки. Давай! Рәхәтләнеп эшлибез дә, ялда итә беләбез. Киткәннән йөрмәгә читтә, кайтыгыз сез көтәбез. Әтәч тавышына уянган без, авылның яшьләре. Сөйләсәң, үрнәк булырлык, бар бит матур эшләре. Хәзер авылда яшәүе, рәхәтнең дә рәхәте. Егет яки кызның булсын, янында мәхәббәте. Әтәч тавышына уянган без, авылның яшьләре. Сөйләсәң, үрнәк булырлык, бар бит матур эшләре. Әтәч тавышына уянган без, авылның яшьләре. Сөйләсәң, үрнәк булырлык, бар бит матур эшләре. Сөйләсәң, үрнәк булырлык, бар бит матур эшләре. Най, нарай, най, о най, нарай, най, о най, нарай, най, о най, нарай, най. Илзидә Госманова ялларда ял итергә яратмый. Ул киресенчә шимбә-якшәмбе көннәрендә иҗат белән шөгыльләнә. Яңа җырларны, клипларны тормышка ашыра. Кемгәдер матур яллар теләсәк, Илзидәгә без хәерле, нәтиҗәле эш көннәре телибез.
Язмышымны үзем сайладым, сөйтемін татымыша. Күпме парлар яши җирдә, мендәрләргә яшьләрен куеп, моңзарларын сөйли җилгә. Ник түзәргә гомер берәү, без килгәнбез яратырга. Яратмаган яр белән гомерләр бит үтә зая. Яшәмәгез яратмаган белән, яшәмәгез хиссез, яшәмәгез теләмичә, булмагыз бәхетсез. Яшәмәгез яратмаган белән, гомер зая үтәр. Җан сөйгәннәрне эзләгез, Ходай насыйп итәр. Айнар сөю сүнмәс ялкын, жылатсын безнең җаннарны. Өмет кояшы сүнгәнче, өзегез тизрәк араны. Яшәмәгез җан тапмаса, бутамагыз дус белән ярны. Аллаһ та гафу итә, якын күрә яратканны. Яшәмәгез яратмаган белән, яшәмәгез хиссез, яшәмәгез теләмичә, булмагыз бәхетсез. Яшәмәгез яратмаган белән, гомер зая үтәр. Җан сөйгәннәрне эзләгез, Ходай насыйп итәр. Яшәмәгез яратмаган белән, сөйгән ярлар терәк. Үз-үзеңне алдап яшәү, кемгә соң ул кирәк? Яшәмәгез яратмаган белән, гомер зая үтәр. Җан сөйгәннәрне эзләгез, Ходай насыйп итәр. Ходай насыйп итәр. Гафу итәр. ТМТV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, ТМТV телеканалының рәсми сайтына кереп, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Һәм иң кайнар яңалыкларыбызны беренчеләр рәтендә булып, социаль челтәрләребездә күзәтергә мөмкин. Арысулары киткән чакта, ике казлар да кайта. Читләрдә гомер итүем, шул җанымны моңайта. Саныдугач җыр суза, безнең авыл көенә. Айыл төндә йолдызларда төшә авыл күленә, төшә авыл күленә. Башларына җырларымдыр утырып, йөридек болыннарда, шыкылып аңанар аттырып. Сагындым, белмәдем, авылдан киткән чакта, уй хыяллар моңнар булып, балалар бала чакта.
ауылдан байытып болмай тезігіне туған негізі еске түссе сағынуға түзігіне сағынуға түзігіне сағынуға түзігіне Ләйсән Ихсанова ялларны гаиләсе белән үткәрергә планлаштырып куйган. Башта күңел ачу паркына, кафега, аннан кибетләргә матур киемнәр алырга. Бик гади һәм шул ук вакытта гаиләле матур яллар килеп чыгарга тиеш. Ә инде мин сезгә күтәренке кәеф һәм матур яллар теләп, музыкаль паузага күчәм. Марсилия шын хуҗабикәләр сыман бу аднада бакчага барырга җыена. Анда инде җиләк җимешләр җыю, кайнатмалар, компотлар ясау, кышка әзерләнү процессы. Эшләр тәмамлангач, ял турында да уйларга була ди ул. Марсилиянең дә яллары күңелле булырга охшаган. Димәк, сиңа матур яллар һәм кояшлы көннәр телибез.
Робертның яллары гаиләсе белән узачак. Ләкин гади гаилә белән түгел, мәктәп гаиләсе, классташлары белән. Бергә җыелып, башлангыч класс укытучыбызны да юбилее белән котлыйбыз, Алла бирсә ди ул. Димәк, Роберт яллары хатирәләр дөньясында яшьлек дуслары белән узачагын без ачыкладык. Ә хәзер үзен бирегә чакырып, лаеклы урынны тапшырабыз. Кояш нурына күзләр комаша, Димьярларыннан тошкыннары таша, Язның кошлары куеп тамаша, Берсеннән берсе узып сайраша. Язның кошлары куеп тамаша, Берсеннән берсе узып сайраша. Язда сайрар кошымы булып, Кояшы нурына коенып, Канатларыңны кагынып, Очып кил сөю алып. Канатларыңны кагынып, Очып кил сөю алып. Язларын кошлар сайрап таныша, Берсен-берсе дә шулай табыша. Кешеләр генә башкача аңлаша, Әллә шуңа инде бик еш ялгыша. Кешеләр генә башкача аңлаша, Әллә шуңа инде бик еш ялгыша. Язда сайрар кошымы булып, Кояшы нурына коенып, Канатларыңны кагынып, Очып кил сөю алып. Канатларыңны кагынып, Очып кил сөю алып. Кошларның теле белми алдаша, Шуңа да алар сайрап аңлаша. Эшкерсез сөю, саф хисләр аша, Хәйләсез ният белән парлаша. Эшкерсез сөю, саф хисләр аша, Хәйләсез ният белән парлаша. Язда сайрар кошымы булып, Кояшы нурына коенып, Канатларыңны кагынып, Очып кил сөю алып. Канатларыңны кагынып, Очып кил сөю алып. Язда сайрар кошымы булып, Кояшы нурына коенып, Канатларыңны кагынып, Очып кил сөю алып. Канатларыңны кагынып, Очып кил сөю алып. Сәйдә Мөхәммәтҗанова ялларын бу атнада авылда үткәрәчәк. Сәйдәнең бәрәңге аласы бар икән. Бакча эшләрен җайлагач, укуын да искә төшереп, төрек телен өйрәнәчәк. Ә инде кич белән традицион рәвештә мунча керергә планлаштыра. Сау бол инде. Дисең сау бол инде. Йөрәк көйем кинәт туктап куйды. Куллар инде кулдан аерылды. Ике канат куе кайырылды. Ишеттеңме икән
көтермен her gün kavuşunu Birge yürügen sıkmaklarga tabanırım Sağınırman Qaytığını sağınırım Üstüne aralarını Ninti sözüm seni yaraladı Adımın aran yürek sanaptırdı Ayrıldık dedi, ayrıldık İşittin mi iken davaşımını Min kütermen her gün kavuşunu Birge yürügen sıkmaklarga tabanırman Sağınırman Qaytığını sağınırman İşittin mi iken davaşımını Min kütermen her gün kavuşunu Birge yürügen sıkmaklarga tabanırman Sağınırman Qaytığını sağınırman Birge yürügen sıkmaklarga tabanırman Sağınırman Qaytığını sağınırman Sağınırman Qaytığını Birinchi basqışqa kelib jetdik. Bu adnaning liderin belgilagancha topshiruvimizni esga tushirib ketik. Bizning hislar dengiz, cheksiz teran dengiz. Oh, bizning hislar dengiz, cheksiz teran dengiz. Qutlovlig'im nerelari, yaşaw kuchi bilasiz. Olarga sen Xudoyim, ömürler bir hasretsiz. Ateş davaşına uyanıram biz Havaların yaşları Silesek örnek bularılık Var itimat uğraşları Yaşamagiz yaratmagan bilen Yaşamagiz hissiz Yaşamagiz dilemişe
кил сөю алып. Нинди сүзім сені яралады, адымын арың ерек санап тұрды. Айырылдық деді, айырылды. Заргы бу атнада ялларын сәяхәттә үткәрәчәк. Борынгы данлыклы Бирләр шәһәренә барып, саф һаваларда йөреп, атналык көч белән тупланырга планлаштыра. Һава торышлары безне бу атнада да бары тик сөендерер дип ышанып калабыз һәм сезгә матур яллар теләп, чираттагы клипка күчәбез. Киләчәк бошларда бошлана, уйларыгыз булсын гел якты, ниятләрегез булсын яхшы, хыялларыгыз булсын олы. Уйлагыз тик күңелле уйлар, сайлагыз син дөрес юллар. Үзегез ярдәмче булсагыз, кабул булыр якты хыяллар. Уйлагыз тик күңелле уйлар, сайлагыз син дөрес юллар. Үзегез ярдәмче булсагыз, кабул булыр якты хыяллар. Сынауларда бүрек сынмагыз, курыкмагыз, туктап калмагыз. Тормышка битараф булмагыз, өметсез, хыялсыз калмагыз. Уйлагыз тик күңелле уйлар, сайлагыз син дөрес юллар. Үзегез ярдәмче булсагыз, кабул булыр якты хыяллар. Уйлагыз тик күңелле уйлар, сайлагыз син дөрес юллар. Үзегез ярдәмче булсагыз, кабул булыр якты хыяллар. Хыял яшәтә, яшнәтә, көч бирә, күңелне яшәртә. Хыяллар булмаса әгәрдә, күңелсез булыр иде җирдә. Уйлагыз тик күңелле уйлар, сайлагыз син дөрес юллар. Үзегез ярдәмче булсагыз, кабул булыр якты хыяллар. Уйлагыз тик күңелле уйлар, сайлагыз син дөрес юллар. Үзегез ярдәмче булсагыз, кабул булыр якты хыяллар. Ял ул атнаның көннәре түгел, ял ул күңел халәте. Тормышыгыз ял көннәре сыман күңелле, матур һәм кояшлы булсын. Шуның белән хит парадыбызны йомгаклап, мин Зөлфия Гыйльметдинова сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока.